Бүген бөтен дөнья акушерлар көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан азнакай бала тудыру йортында бик матур тантана узды. Бәйрәм көненә тагында нур ям истәп, Рәйлә һәм Фаил Гатауллиннарның тәүге балалары, кызлары Мияне әти-әнисенә тантаналы төстә тапшырдылар. Сүзебезне башлап, ул рәхмәтебезне аларга җиткерәсе килә. Баланың сау сәламәт булып дөньяга килүендә сезнең зур өлешегез бар. Район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев һәм район сырхауханәсенең баш табиб урынбасары Олег Косаногов үзләренең изге теләкләрен, котлауларын ирештерделәр. Ил бүгенге көндә менә кешеләргә иң улы сабыйны бүләк итүчеләр һәм аларга ярдәм итүчеләр сезнең көнегез бүген. Сабыйыгызны без инде матур итеп район белән бергә котлап менә шушы бала тудыру йортыннан чыгарабыз. Уважаемые родители, родные, от лица коллектива всего Азнакайского СВД поздравляю вас с рождением ребенка. Пускай растет здоровой, смелой, любознательной, настойчивой девочкой. Пусть познает мир, удивляется и радует вас улыбкой, первыми шагами, своими маленькими, но очень важными победами. Көнне акушерлар бәйрәме икән. Мин аларны котлыйсым килә. Аларга бик күп рәхмәт сүзләрен әйтәсем килә. Сирин апага, Разия Насыйновага, Равшания Рашидовнага һәм барлык калган врачларга, акушерларга бик зур рәхмәт сезгә. Беренчедән котлап китәсем килә бара акушерлар көне белән һәм рәхмәт бөтен акушерларга. Безнең беренче майский кызыбызны тудырганда рәхмәт бик зур бөтен врачларга.